Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Казанда бер үк юнәлештә барган 2 трамвай бәрелеше. Задний совершил столкновение с впереди идущим вагоном. Мондый хәлакәт ничек килеп чыгырга мөмкин иде һәм зыян күрүчеләрнең хәле ничек? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. 175-нче гимназияның чыгарылыш сыйныф укучылары укуына күрше мәктәптә дәвам итә. 9-нчы сыйныф укучылары 86 бала һәм 11-нче сыйныф укучылары 28 бала бүген безгә киләчәк. Уку процессының ничек оештырылуын Фәйрүзә Мәҗитова күрде. Машина төзелеше, нефть сәнәгате, акыллы шәһәр булдыруда тәҗрибә уртаклашу. Рөстәм Миңнехановның Ашхабадка эшлекле сәфәре барышында ниләр хакында килештеләр? Гөлназ Сәйфетдинова. Татарстанда рәсми рәвештә су кыйну сезоны әле ачылмаган, ә инде батучылар бар. Температура 30-дан артып тора, су салкын, судырга һәм беренче алмыйсың. Кайда һәм кайчан су кыйнырга рөхсәт ителәчәк? Бу хакта Илдар Сафиев. Соңгы 3 көндә Казанда трамвайлар белән гадәттән тыш 2 хәл килеп чыкты. Бүген иртән 2 трамвай бәрелеше, 1 кеше авыр хәлдә хастаханәгә эләгә, 3 кеше тән җәрәхәтләре дә алган. Шимбә көнне тулы көченә хәрәкәт иткән трамвайның тормозы эшләмичә, кешеләр ишекләрдән үк сикерә башлый. Хәзер бу очракларны Татарстан прокуратурасы тикшерә. Шәһәрдә махсус комиссия оештырылачак. Иртәнге 7 компрессор заводы тукталышы. Бер якка баручы 2 трамвай бәрелеше. Бу хәлнең шаһитләре арттагы трамвай кисәк кенә тизләнеп китте диләр. Один вагон, который был первый. Беренче вагон җәяүлене уздырырга туктаган, икенчесе аның артыннан килә иде. Оралары 150 метр дип чамалыйм. Шуннан икенче вагон үзеннән-үзе тизләнә башлады сыман. Бәрелешкәнче трамвай йөртүче сикерергә дә өлгермәде. Әле ярый алар арасында троллейбуста машиналар да юк иде. Трамвай йөртүчеләрдә кондукторларда зыян күрә. Бер йөртүче реанимация. Аның аякларын саклап калу өчен консилиум җыярга туры килә. Операция 6 сәгать дәвам итә. Авария урыныннан безгә бер пациентны гына алып килделәр. Аның хәле бик начар иде. Апеле белән приемный отделениедән сразу аны операционныйга алдык. Бу операция инде аның аякларын саклап калу турында. Анда мультибригада дип атала инде. Қан тамыры сосудлар буенча хирурглар һәм травматологлар эшли. Иртәнге хәлакәткә бәйле рәвештә Себер тракты буйлап трамвайлар хәрәкәте вакытлыча туктатылган иде. Һәм хәзер көндезге сәгать 12 һәм алар әкренләп кузгала башлады дип әйтергә мөмкин, әмма күргәнегезчә, әле хәзердә аларның берничәсе бер-берсен көтеп чиратта тора, әмма эш көне вакыты белән әкренләп кузгалачакбыз диләр. Бу соңгы көннәрдә трамвайларга бәйле гадәттән тыш хәлләрнең икенчесе инде. Шимбә көнне Җиңү проспектында трамвайның тормозы эшләмәгәнлектән пассажирлар вагоннардан сикерә. Трамвайлар катнашында килеп чыккан хәлләр соңгы 2 елда артты. Я яналар, я рельслардан чыгалар, я тормоз эшләми башлый. Узган ел ахырында Рөстәм Миңнеханов сәбәпләрен ачыклап, тәртипкә китерүне таләп иткән иде. Сан Горянович, были несколько происшествий, то есть и с горением, и с тормозной системой. Заключу договор с какой-нибудь организацией. Пусть специалисты ГИБДД дадут, какая организация подходит, или нет. Эш көн рәттән янган трамвайлардан соң әлеге хәлләрне шәһәр мэры да оят һәм хурлык дип атаган иде. Вышло срок эксплуатации, надо менять. Вакыты узган икән, алыштырырга кирәк. Чыннан да уят бит бу, гыйбрәт хәл. Ул печләрне без тикшерергә тиешменисең. Я бу эшне тәртипкә салыгыз, яисә ул вазифаларга үз эшенә җаваплы карый торган кешеләрне куйгыз. Или наведите порядок, или пусть на их место перейдут те, которые не безразлично. Бронзой не покрылись и в статую не превратились. Җитәкчелекнең бу күрсәтмәләреннән соң 5 ай вакыт узды. Ни өчен үзгәреш юк? Сегодня на остановке Халитова произошло столкновение двух трамвайных вагонов. Вагоннарның берсе тизлекне арттырган, хәзер икесе дә депода булган хәлнең сәбәпләре ачыклана. Бу я техник сәбәп, я кеше факторы. Метроэлектротранста хәзер эшке тикшерү бара. Аларның эшчәнлеге белән Татарстан прокуратурасы кызыксына башлады. Хәлнең ничек килеп чыгуы ачыклана. Шулай ук Җиңү проспекты буйлап хәрәкәт иткән трамвайның тормозы ни өчен эшләмәгән икәнне дә тикшерәбез. Тикшерү нәтиҗәләре буенча тиешле чаралар күреләчәк. Казандагы трамвайлар искерәме, аларны җитештерүчеләргә дәгъвалары бармы, йөртүчеләрнең белеме җитеп бетмиме, әллә ремонт вакытында ясалмыймы? Пассажирларның сорауларына Метроэлектротранс әлегә җавап бирми. С чем связана вот такая повышенная в последнее время аварийность? Мы сейчас говорим о конкретных случаях. Рания Абдрахманова, Айрат Нәҗипов, Рәмзил Гарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Казан башкарма комитетында хәбәр итүләренчә, бүгенге гадәттән тыш хәл буенча махсус эшче төркемдә булдырылган. Анда мэриянең транспорт комитеты, ЮХИДИ һәм метроэлектротранс хезмәткәрләре керә. Алар хәлнең сәбәпләрен дә ачыклаячак. Казанның 175-нче гимназиясенең чыгарылыш сыйныф укучылары бүген 174-нче мәктәпкә укырга килде. Калган сыйныфлар өйдән торып белем ала. Беренчедә укучылар өчен өстәмә дежур сыйныфларда оештырылган. Бу әти-әнисе уку вакытында өйдә була алмаган балалар өчен 9-11 сыйныфлар өчен бердәм дәүләт имтиханнарын бирү вакыты да озынайтылган. Шулай ук балаларны шифаханәләргә җибәрү буенча әти-әниләрдән тәкъдимнәр дә кабул итәләр. Бу хакта тулырак Фәрүзә Мәҗитова. 175-нче гимназияның 9-нчы сыйныфта укучы 86, 11-дә укучы 28 баласы бүген 174-нче мәктәпкә килде. Ә беренчедәге нәниләр елны 171-нче мәктәптә укып бетерәчәк. Мы так решили, что Без балаларга үз сыйныфлары белән, үз укытучылары белән укырга яхшырак булыр дип уйладык. 174-нче мәктәптә укучылар да, аларның әти-әниләре дә яңа балалар килүе турында белә. Һәр яклап ярдәм итәргә җыеналар. Это же беда была для всех. Бу хәл һәрберебез өчен улы хәсрәт. Бу балаларга җылы мөнәсәбәт кирәк. Хочу, чтобы они дружили со мной, как и я с ними. Буду с ними всегда играть, помогать им всегда в трудную минуту. 174-нче мәктәп ишек алдына бүген чит кешеләрне кертмиләр. Капка төбендә Росгвардия хезмәткәрләре, полиция кизү тора. Эштә каравылчылар да бар. Мәктәп шәхси оешма белән уку елына килешү төзегән була. Керүче һәр кешене махсус җайланма аша үткәрәләр. Мәктәптә 3 хәүф тимәсе бар. Бар ишекләрне дә видеокамералар аша күзәтәләр. Ну все вокруг школы все видно. Вот центральный вход видно, задний двор видно. Если что-то подозрительное заметите, куда нажимать? Тревожная кнопка у нас. 175-нче гимназиянең чыгарылыш сыйныф укучылары уку елын бу мәктәптә тәмамлаячак. Аларга монда үз укытучылары белем бирәчәк. 4 кабинет әзерләнгән. Кабинетларда барлык укуга кирәкле әйберләр әзерләнгән. Укытучыларга учительская әзерләнгән. Аларында үзләренең эшләрен башкара алалар һәм шушы балаларга бүгенге көндә кайнар ризык ашату шартлары тудырылган. Департамент белән сөйләшеп һәм график буйлап алар ашыйлар. Калган сыйныфлар дистанцион укый. Чыгарылыш сыйныфлар өчен соңгы кыңгырау 174-нче мәктәптә чыңлаячак. Укучыларның теләгенә карап, аны 2 мәктәпнекен бергә я аерым оештыра алалар. Хәзер 175-нче гимназия бинасында тикшерүчеләр эшли. Аннары анда капиталь ремонт башланырга тиеш. Мы провели родительские собрания. Без әти-әниләр белән җыелыш уздырдык. Психология ярдәме күрсәтүчеләргә зур рәхмәт. Мәктәптәге ремонтка килгәндә, аның нинди булачагын без ата-аналар, психологлар белән бергә уйлап бетерәчәкбез. 175-нче гимназия укучылары өчен гомуми дәүләт һәм бердәм дәүләт имтиханнарын бирү вакыты сәгать ярымга озынайтылган. Уже 19 и 20 мая состоится заседание 19-20 майда психологик медицина комиссиясы була. Анда 9-11 сыйныфларга имтихан бирү өчен уңай шартлар булдыру турында сөйләшәчәкбез. 9-нчы сыйныфлар бер имтиханны гына бирә, рус теленнән. Хәзер 175-нче гимназия балаларының әти-әниләреннән җәйге ялны уздыру буенча тәкъдимнәр җыялар. Аларның барысына да шифаханәгә бушлай юллама бирергә тиешләр. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанның 175-нче гимназиясендә булган фаҗигадан соң психологик ярдәм балаларга да, олыларга да кирәк дип белгечләре бүген республика хөкүмәтенең рәсми сайтында шул темага багышланган чираттагы туры эфир узды. Аны Татарстан вице-премьеры Лейла Фазлыева алып барды. Психолог Марина Белоусова ата-аналарга киңәшләрен бирде. Әлегә балалар ни булганын аңлап та бетерми. Кайгы хисе аларда берничә айдан көзгә таба барлыкка килергә мөмкин дип. Бу чакта ни эшләргә соң? Лучше говорить о том, что я за тебя переживаю. Балага мен синең өчен борчылам. Ни өчен син шундый ярсулы? Бәлки сине нәрсәдер борчыйдыр дип әйтергә кирәк. Мине белән сөйләшергә теләмәсәң, психологка мөрәҗәгать итәргә була. Ышаныч телефоннары бар. Анда шалтыратсаң, бу турыда беркем дә белмәячәк дип балага авыр халәттән чыгу юлларын күрсәтергә кирәк. Бу 3-нче туры эфиридә якын көннәрдә тагын 4 очрашу узарга тиеш. Теләгән һәркем эфирларны Татарстан хөкүмәте сайтында һәм президентның матбугат хезмәтенең YouTube каналында да карарга мөмкин. Кайнар линия телефон номеры экраннарыгызда. Бер бала бик авыр хәлдә, 3 бала һәм бер өлкән кеше авыр хәлдә. Мәскәү табиблары 175-нче гимназиядә яраланганнарны самолет белән Россия башкаласына китерелгән пациентлар турында шулай дип белдерә. Исегезгә төшерәбез, Мәскәү хастаханәләренә барлыгы 8 кешене җибәрделәр. Алар арасындагы бер бала һәм 2 өлкән кешенең хәле хәзер уртача авырлыкта дип бәйләнә. Казанда ДРКБда дәваланучы 15 малай кызның хәле тотрыклы, аларның гомеренә куркыныч янамый диләр.
Россияның Қызыл Хош жәмғияты һәм Соқлық банкы 175 гимназияда зиян көрушілерге ярдәм yüzünden ақша жиюны түгәлли. Bir атна ішінде 73 миллион сум ақша жиылған. Бұл сум ғойлелерге ярдәм ету үшін тұтылашы қазір исемлік түзілі деп хабар еттілер Қозан Кремлінде. Ақша яраланушыларына тірләкләндіруге һәм шифахана курортларда дәвалану үшін де тұтылашы. Хәлек булушыларға хайкәлләр қойылырға да мөмкин. Оқушылар белән мөгаллимнәргә психологик ярдәм дә күрсәтеләчәк. Гимназияда рекреация зоналары һәм эчке киеренкелектән орындыру бүлмәләре дә ясалачак. Бу авыр көннәрдә без зур ярдәм тойдык. Безнең балаларга битараф калмаган һәркемгә чын йөрәктән рәхмәт белдерәм, диде президент Рөстәм Миннеханов. Казанның 18-нче Татар гимназиясенә ярты миллиард сумга яңкырма төзеләчәк. Без андагы укучыларның еш кына күрше мәктәпкә йөрүләре, физкультура дәресләренең кичкенә бүлмәдә узуында сөйләгән идек. Төзелеш кайчан башланыр? Реальное время интернет газетасыннан укып таныша аласыз. Татарстан, Түркменстан белән һәр өлкәдә дә хезмәттәшлек итәргә әзер. Рөстәм Миннеханов әлегә илгә эшлекле сәфәре барышында шулай дип белдерде. Бүген ул Курбангулы Бердимөхәмәдов белән очрашты. Моннан тыш Түркменстанның эшлекле даирәләре белән утырышка да килгән иде. Алар Татарстанның IT-технологиялар өлкәсендәге тәҗрибәсе белән кызыксына. Президент сәфәре вакытындагы иң мөһим килешүләр турында тулырак Гөлнас Сәфетдинова. Татарча исәнләшеп, рәхим итегез дип Ашхабад аэропортында Рөстәм Миннехановны Түркменстан хөкүмәте рәисе урынбасары Сердар Бердимөхәмәдов каршы ала. Түркменстанда да, Татарстанда да көн эссе, температура 30 градустан югары. Эшлекле мөнәсәбәтләрдә шундый кызулыктан ныгый дияргә була. Бүген моңа тагын бер адым ясалды. Президент Гурбангулы Бердимөхәмәдов белән очрашты. Башта Рөстәм Миннеханов аның әтисе Мәликкул Бердимөхәмәдов үлеме белән бәйле рәвештә кайгысын уртаклашты. Наш близкий товарищ и старший брат, и все выражаем слова соболезнования. Ну, познается где? Гурбангулы Бердимөхәмәдов әйткәнчә, Россия белән хезмәттәшлек итүдә Татарстан аерым урын алып тора. Әле апрель айында Түркменстан Казаннан медицина ихтыяҗлары өчен вертолетлар сатып алган иде. Бүген Рөстәм Миннеханов һәм Гурбангулы Бердимөхәмәдов Ми-17 очкышларын карады. Түркменстан тагын вертолетлар сатып алу мөмкинлеген өйрәнә. Гомумән хезмәттәшлек юнәлешләре төрле. Нефть табу, машина төзелеше, энергетика, ике ил президентларының дустана мөнәсәбәтләре төбәкләр дәрәҗәсендә дә тыгыз мөнәсәбәт урнаштыру мөмкинлеге бирә, ди Рөстәм Миннеханов. Киңәйтелгән утырышта хезмәттәшлекнең төгәл юлларын барлыйлар. Узган ел товар әйләнеше 107 миллион доллар булган. Татарстаннан транспорт, каучук җиһазлар, механик җайламалар җибәрелсә, безгә пластмасс эшләнмәләр, яшелчәләр күп кертелә. Түркменстан КАМАЗ техникасын күпләп кулланучы да әле. Аларда бүген 9000 машина бар. Яңа автомобильләр һәм махсус техниканы шүлләрдә кулланалар. Тагын 2000 дә транспорт җибәрү буенча килешү бар. Татнефть алардагы 120 скважинаны ремонтлый. Мәгълүмати технологиялар буенча хезмәттәшлеккә аерым тукталалар. Гурбангулы Бердимөхәмәдов әйткәнчә, алар акыллы шәһәр төзүмәкче, Татарстан тәҗрибәсе белән кызыксыналар. Товар әйләнеше күләмен һәм төрләрен арттырырга да килештеләр. Гөлнас Сәфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Татарстан яңалыклары белән дәвам итәбез. Бу елларда республикада һава температурасы буенча рекорд куелган. 15 майда эсселек Казанда 32 градуска җиткән. Мондый хәл бер гасыр элек 1898 елда теркәлгән була. Бу вакытта температура 29 градустан артып китә. Бүген республиканың кайбер районнарында көмеш баганасы 35-кә кадәр күтәрелгән иде. Синоптиклар бүген республикада урыны белән яшелне яңгыр явачак ди. Яшен вакытында җил көчәерергә дә мөмкин. Республикада кыйыну сезоны әле рәсми төстә ачылмады. Татарстанда инде 2 кеше батып үлгән. Кичә Мөслим районы Үрәзмәт авылында 54 яшьлек ир-ат халык булды. Берничә көнлек кенә Күкмара районында 18 яшьлек егетнең суда гомере өзелгән. Елга, күл һәм буалардагы куркынычсызлык турында бүген Казан мэриясендә узган киңәшмәдә дә сөйләштеләр. Иминлекне кемнәр һәм ничек тәэмин итәргә тиешлеген Илдар Сафиуллин белеп кайтты. Кичә Мөслим районы Үрәзмәт авылындагы елгадан ир-атның мәетен чыгарганнар. Аны ярдан 60 метр ераклыкта 5 метр тирәнлектән табып алганнар. Су әле салкын булу сәбәпле бу кешене көзән җиргандыр диләр. Андый чакта кеше башкаларны ярдәмгә дә чакыра алмый.
Узган пәнҗешәмбедә Кукмара районының Лубьян елгасында ярдан нибары 2 метр ераклыкта 18 яшьлек егет батып үлгән. Аномально жаркий май в скором времени подтолкнет граждан и горожан к водоемам. Куйыны сезоны рәсми рәвештә 1 июньнән ачыла. Казанда 5 пляжны әзерлиләр. Локомотив, Түбән Заречье, Зәңгәр-күл, Аккыш күле һәм Комсомольское күле. Хочу призвать горожан. Су куйыны сезоны ачылгач, нәкъ менә муниципаль пляжларга барырга киңәш итәм. Узган ел коткаручылар 21 кешене, шул исәптән 5 баланың гомерен саклап калалган. 119 кешегә беренче ярдәм күрсәтелә. 27 майга кадәр пляжларда махсус комиссия йөриячәк. Водолазлар су астын карап чыга, ком һәм су үрнәген алалар. Пляжда коткару җиһазлары бармы юкмы икәнен аларның төзеклеген тикшерәчәкләр. Куйыны сезон дәвамында иртәнге 9-дан кичке 8-гә кадәр рәсми пляжларда табиблар һәм коткаручылар кизү торачак. Рөхсәт ителмәгән урыннарда су кермәскә сак булырга чакыралар. Узган җәй Казанда 18 кеше батып үлгән, республика буенча суда 64 кешенең гомере өзелгән. С 1898 года Су куйынырга әле иртәрәк 1898 елдан бирле мондый эсселек булганы юк иде диләр. Су керергә теләүчеләрне дә аңларга була. Сез пляжларны әзерлек эшләрен тизләтегез. Статистика буенча суда үлү очракларының 80% җиһазландырылмаган һәм тыелган урыннарда кыйну сәбәпле килеп чыга. Менә бүгенге көндә су салкын, температура 30-дан артык тора, су салкын. Значит, реакция организм реакциясы судорога һәм беренче алмыйсың. Рөхсәт ителмәгән урында су кыйнган өчен 1000 сумга кадәр штраф таянай. Илдар Сафиуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда 21 көнгә урманнарга керүне тыйдылар. 10 майдан бирле республикада көннәр бик эссе тора, янгын чыгу куркынычы бермә-бер арткан. Яшел зонага җәяүдә транспорт белән дә керергә ярамый. Урман юлларына кисәтү билгеләре һәм әлбәттә шлагбаумнар да куелган. Торак пунктка юл урман аша узган очракта гына йөрү рөхсәт ителә. Янгын сөндерүчеләр урманнар янында тәүлек әйләнәсе кизү тора, ут чыгу куркынычы бармы юкмы икәнен белү өчен җирдән генә түгел, авиация ярдәмендә һәм иярчен спутник аша да күзәтәләр. Янгын куркынышы зур Казан тирәсендә, Нижнекамск тирәсендә, Әлмәт тирәсендә. Чөнки бу җирләрдә халык күп, рекреационный нагрузка дип әйтәбез инде біз аны, теге урманга баручылар күп һәм бу территорияларда бик күп юллар һәм промышленный объект. Бер мәсьәләне шишәбез дип, икенчесен китереп чыгаралар. Әлмәт Ознака юлыннан йөрүчеләр шулай дип зарлана. Биредәге күперне япканнар, урау юл начар хәлдә. Аның аша узу сират күперен кичүгә тиң ди халык. Төзекләндерүгә ябылган күперне дә тиз генә төзекләндерергә җыенмыйлар әле. Проблемага Филүзә Хәмидуллина ачыклык кертергә тырышты. Әле бер атна элек кенә бу юл аша көненә меңләгән машина узса, хәзер ул тыптын. Әлмәт Ознака юлындагы күперне беренче тапкыр төзекләндерүгә ябалар. Ул 1957 елда ук төзелгән була. Нарушена и конструкция. Ул төзек түгел, арматуралары чыгып тора, бетоны ватылган. Бу күпер аша йөрү куркыныч булганга, аның аша юлны ябарга карар кылдык. Хәзер халык Нәдер авылы аша уза торган тар юлдан йөри, тик ул да җимерек хәлдә. Күперне ябып куйдылар, без нәрсә эшләргә тиеш? Безгә Тайсуган аркылы йөрергә кушалар. Бу федеральный трассага керми, монда теге гади машиналарга йөрергә берничек тә ни ясамадылар, условия ясамадылар. Шыкыр өстендә шыкыр, кискен борылышлар һәм бернинди юл билгеләре дә юк. Өстәвенә бу юл тар да әле. Иртән дә кичен дә бирдә гел шушлай машиналар йөреп тора. Авыл халкы борчуда, әгәр булай барса, тиздән авыл юлларыннан да бер нәрсә дә калмый диялар. Йөк машиналары, балалар, мал-туар һәммәсе хәзер бер юл аша йөри. Авыл кешесе хәвеф-хәтәрдән курка. Рамиль Григорьев 5 бала әтисе, мәктәпкә бару мәхшәргә әверелде ди ул. Күп оживленный менә машиналар күп йөри. Безнең балалар менә ничек мәктәпкә төшсен, анда шүтле как автострадада күп машиналар чабалар. Анда мал да йөри, балалар Элисабетта хәзер җәйге каникуллар башлана. Анда олы кешеләр йөри. Күршедәге 5нче авылы кешеләренә дә авырга туры килә. Безнең авылдан гына 32 бала йөри. Шушы 32 балага автобус бирергә тиеш. Әгәр дә менә шундый бак состояниедә булгач, безгә бернинди автобус та эләкмәячәк. Күперне 2022 елда гына төзекләндерә башлаячаклар. Авыл халкы аңа кадәр вакытлыча күпер төзүне сорый һәм ул булачак. Бүген бу хакта башкарма комитетта хәбәр иттеләр. С 24 мая начинается строительство этого моста временного. 24 майдан без вакытлыча күпер төзи башларга планлаштырабыз. Аны тиз арада өлгертү өчен башкарма комитет бөтен көчен куячак. Аның 5нче июньгә ашарга тиешләр. Иртәгә дә Нәдер юлын да ябачаклар. Аннан бары тик бу авылда яшәүчеләр генә йөри алачак. Калган машиналарны Актүбә бистәсе һәм Тайсуган авылы аша җибәрәчәкләр. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Қазанда қорқынышсыз тәгәрмәш деп аталған республика конкурсы башланды. Анда республиканың 20-ге якын районынан малай һәм қызлар келген. Олар юл иминлеге бойынша білімнәрін, бірінші медицина ярдәме күрсәту бойынша ұсталықтарын да күрсәтті. Қоршылықлар аша йөрделәр һәм җиңүчеләр Россия этабына юл тотачак туларак Валия Хайретдинова. Конкурс менә шундый велошоудан башланып китте. Оны юл хәрәкәтенең 72 яшь инспекторы күзәтә. Куркынычсыз тәгәрмәш бәйгесенең республика күләм этабына олар 18 район һәм шәһәрдән килгән. Бик каты әзерләндек. Без ирәндек бөтен әйберне. Безгә булыштылар укытучылар, әниләр, әтиләр. Без беренче урынны алырга дип килдегез. Алырга килдек. Мы готовились по книжкам. Китаплар, махсус кушымталар ярдәмендә әзерләндек. Беренче сыйныфтан ук юл хәрәкәте кагыйдәләре белән кызыксынабыз. Бу конкурс Россиядә 27-нче тапкыр үткәрелә. Шушы вакыт içinde Татарстан командасы 11 тапкыр ил чемпионы була, 3 тапкыр Европада беренчелекне яулый. Менә хәзердә юл хәрәкәтенең яшь инспекторлары белемнәрен күрсәтергә әзер, үз киңәшләрен аларга узган ел чемпионнары бирә. Балаларга бик тырышырга, әйбәтләп укырга, укытучыларны тыңларга инде. Ярышларның ил күләм этабы август айында Ярославль шәһәрендә узачак. Татарстандан узган ел республика конкурсында беренчелекне яулаган команда якларга тиеш. Мы подготавливаемся. Бүген конкурста катнашмасак та килергә булдык. Үзебезне физик яктан да, рухи яктан да сынап карарга менә дигән мөмкинлек. Татарстанда бүген 20 меңнән артык бала үзен юл хәрәкәтенең яшь инспекторы дип атый. Алар юл кагыйдәләрен белеп кенә калмый, аларны бозмый да, башкаларга да ирек бирми. Бу да иминлек профилактикасы ди республиканың баш автоинспекторы. Бу елның 4 аенда гына да балалар катнашында 124 юл транспорт һәлакәте теркәлгән, 6 бала үлә, 128 төрле җәрәхәтләр ала. Когда наши ребята на своем примере Безнең балалар үз мисалында юл хәрәкәте кагыйдәләрен ничек сакларга икәнен аңлата. Димәк, аларны бу балалар белән уралашучы өлкәннәр дә белә дигән сүз. Катнашучыларны төрле квестлар һәм Казан буенча экскурсияләрдә көтә. Конкурска йомгак шәршәмбе ясалачак. Җиңүчеләр Россия этабына юл тотачак. Алия Хайретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Бу минутларда Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында Рәшид Вахапов исемендәге фестивальнең лауреатларын игълан итәләр. Көчле тавышлар, милли моңнар һәм югары дәрәҗәдәге башкару сәләте. Фестиваль шуның белән аерылып тора. 17 ел эчендә ул бик күп эстрада йолдызларын кабызды. Быел конкурска 100дән артык кешедән гаризада килгән, чит төбәкләрдән катнашучылар да күп. Барысы хакында тулырак Айгөл Бәдретдинова. Рәшид Вахапов исемендәге халыкара татар җыры фестивале быел инде 17нче мәртәбә оештырыла. Быел анда 112 гариза килгән. Шуларның 33-ы Башкортстаннан, моннан тыш быел Төмән, Удмуртия, Екатеринбург, Азербайҗаннан катнашучылар бар. Татар җырларын төрле милләт вәкилләре яңгырата. Это татарская песня народная, есть своя мелодия красивая. Татар җырының үзенә генә хас моңы, милли үзенчәлекләре кабатланмас аһәңе бар. Мин шуларны җиткерергә тырыштым. Әтием Азербайҗан, әнием грузин, үзем татар телен бик яратам. Киләчәктә җырларга гына түгел, саф татарча сөйләшергә дә өйрәнергә телим. Финалга 41 кеше чыккан. Камера концерт җырын башкару, эстрада җыры, халыкчан башкару, вокаль ансамбль кебек номинацияләрдә көч сынаштылар. Конкурсның иң югары бүләге Гран-прига Татарстан дәүләт камера хоры солисты Алмаз Хусейнов лаек булды. Үзем шадмандым инде Гран-при алуыма. Мин, уйланым инде беренче урын бирерләр, икенче урын дип, Гран-при дип уйламадым инде. Шатмысың? Шат, бик шатмын. Бүген минең улымның туган көне, имин мына икенче бүләк булды инде бу миңа. Бите халыма хиренешия, авалама казалефия. Бүгенге кичәдә үзләре төрле елларда лауреат булган Рәнис Габбазов, Гөлсирин Абдуллин, Азат Абитов, Сәйдә Мөхәммәтҗанова да катнашты. Вахапов фестивале аша узган яшьләр үзе бер гаилә кебек диләр. Без команда аралашабыз катнашучылар белән, жюри әгъзалары белән дә. Һәм инде мин әйтә алам, Вахапов фестивале ул минем өчен иҗат тәҗрибәсе, көчле һәм тормыш тәҗрибәсе. Елдагыча фестивальнең максаты ул татар җырын популярлаштыру, профессиональ башкару осталыгына басым ясау һәм яшь җырчыларга сәхнәгә юл ачу. Рус җырчылары, әрмән җырчылары, Азербайҗан җырчылары бик актив катнашты. Без махсус номинация керттек, татар җыры башка милләт вәкилләре башкаруында дигән. Әлбәттә, менә бу безнең республикабызда барган быелгы елда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында нур өстенә нур булып күренә дип уйлыйм. Айгөл Бәдретдинова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар һәм әлбәттә сау-сәламәт булыгыз.
искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Теперь присоединиться к электрическим сетям проще, чем кажется. Зайдите на сайт сетевой компании, авторизуйтесь, подайте заявку на техприсоединение и следите за ее исполнением с мобильного устройства. Сетевая компания. С заботой о каждом, с энергией для всех. За что я люблю аптеку «Фармлет»? За большой ассортимент, с которым здесь всегда порядок. За скидки, подарки, бонусы. За все то, чему мы рады. За теплое отношение к покупателям. Попробуй, и с первой встречи ты легко поймешь. «Фармленд», что надо. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось меньше 30 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Автоцентр РРТ празднует день рождения. Только в мае получите выгоду на Nissan до 250 тысяч рублей и подарки на выбор. Звоните 4 пятерки 3 единицы. В магазинах «Победа» низкие цены каждый день. Бумага туалетная «Папи» 4 рулона 49 рублей. Панталеты пляжные 219 рублей. И вы скажете: «Я вижу». Хирургия катаракты от 18 тысяч рублей. Клиника «Третий глаз» 202 202 8. Бери шашлык и на пикник. До конца мая в Находке шашлык-барбекюшка 209 за килограмм. Колбаски нюрнбергские 179 за килограмм. Кетчуп томатный Хайнц 129 рублей. Находка. Свежесть и выгода каждый день. Цены действительны по 31 мая 2021 года. Подробности у продавцов. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин иркә таныштырам. Сезне гәнәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Ремонт яки техника алырга планлаштырасызмы? Ашыгыч рәвештә акча кирәкме? Акбарсбанктан төрле максатларга акчалата кредитка гаризаны онлайн биреп, 5 минут эчендә җавап алыгыз. Жить лучше – это искать возможности для большего. Это до 2 миллионов рублей под 6,9%. Акбарсбанк. Живите лучше. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бар тик май азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эшде проектын мөрәҗәгать иткән көнне үк күрергә мөмкин. Данил мастер телефон 260-766. Ә менә хәзер һава торышы турында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазнагада аяз көн 31 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада язучан болытлы һава, температура 30 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида кояшлы, җылылык 29 градус. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта аяз көн 31 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатышта Болгар-Буа, Чүпрәледә аяз, явым-төшемнәр көтелми, температура 32 градус. Чистая Нурлатмамада Чирмешәндә кояшлы 33 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Благир эшдару препараты аллергия билгеләрен бетерергә ярдәм итә. Беренче симптомнан күренә башлауга ук сусыз эчәргә кирәк. Благир төймәләре авызда эри. Сироп 1 яшьлек балалардан башлап аллергиядан ярдәм итә. Благир эшнең сихәте дәүлек буена җитә. У меня артроз. Протез, хоть и дорогой, не приживался. Так я попала в доктор Рост. Даже при тяжелых формах артоза сустав еще можно сохранить с помощью инъекции нового поколения. Жаль, поздно попала в доктор Рост. Были бы оба сустава целы. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аяз, көндез 32-34 градус җылы. Җил көньяктан талгын. Атмосфера басымы терекөмеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 37%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз.